أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، alamlarını yoktan var etüşü, barışalarımızda terbiye bilüşü, bir Allah subhanahu ve teala'ya gümül türlerimizden hamd ve sallarımız, maktav, ılıklarımız olsun. Hem de onun sevgili Resulüne, Peygamberimizge, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge gümül türlerimizden çıkan salavat şeriflerimiz olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin sellim. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'inde, Müslümanların kitabı Kur'an-ı Kerim, bu kitapta bizge bütün misallara da cevap bile, hem de indi bu kitapta vümen İslam dini her bir gamelge, her bir niyetke, her bir işleyen işimizge İslam dini beyabiyle. Yani şunu da evliler var, farz diyen, var sünnet diyen, müstehab gameller, mübah gameller. Yine bu gameller, yani İslam dini beyabiyleyen, şunu işleyen için sevap, şunu işleyen için gülen buladık, Kur'an'da da hem hadis-i şerifleri de küp getirilen. Yani Müslümanların tutuşu, Müslümanların yaşayışı, Müslümanların kiyinimi hem de hürmet edeceğim olarak bugün bizim yarısımızda kiyimimiz durumda bulur. Ne diyseniz bu büyük zor mesele. Ceykin ne? Bu mesele kanada çıka. Ne sebeple? İssi hava. Her birimizde indi istilenir biz. Kiyim kirek mi başlayıp kiyimleri getirilemeyiz. Şuna bir. Hem de indi bana Ceykin'le meşrike gibi tertip, indi tertipte kış kendinde bir tertipler. İndi hırmatlı cemaat, İslam dini kiyimge de bir zor ihtibar bile. Kiyimimizde ihtibar bile. İndi buna şunu sorar bilesin bile. Eğer de biz, bizini çakırsalar prezident yanına, prezident ka, devlet prezidentine mi, cumhuriyet prezidentine mi çakırdılar, meclisken, bunakka, yeki orden birliğe siz işleydiniz, sizini rahmet ederiz sizge. Biz niçin kiyinip barar idik prezidentin karşısına? Niçin kiyinir idik? Hayır. Mine min kiyinir idim bak külbelimini, min kiyinir idim bizim en yakışı çalvarımını, kiyinir idim en yakışı hicabımını satıp alır idim 150 sumga koyup baş, hem de indim hiç olay ettirip barar idim. Hem de aynı hatta batikanı da katabı arayında kalıp olsa da yakışı batika ki barı idi. Şu an değil. Barı bulaşma işler. Biz bulmasa da bu zaman tabı izle bakın ki yeni ki barı idik. Münah hırmatlı canavar. Meşitte külgende de biz bitinde kim de kumakla kileriz? Biz bitmada kumak var. Meşit o Allah-u Teala'nın yırtı. Allah-u Teala'nın eylül yırtları. İnne mesacide lillahi fe la ted'u ma'allahi ahada. Yani meşitler Allah Teala'nın ki. Yani bir oran, izge oran. Yani bu biz bunda biz küngülleri fıtetlerine tarifat yiyiz. Biz bunda secdeler kılamız, namazlar kılamız, zikirler yitemiz. Yani meşit oluşur değil, Müslümanların cemiyetinin bir zor bir oran alıp tarafından oran. Şuna bir Allah Teala'nın yurtları. Kâbetullah olsun, haram meşidi olsun, Medine'deki meşid, Peygamberimizin meşidi olsun. Allah varsa da indi Allah'tan meşidleri. Hem de indi biz
менә мусульманнар булган, Аллаһ Таалә каршына басабыз икән, әйе, хадис шәрифтә китерәләр. Сәлам Җәбраил алейхиссалам, ма хуа ихсан ди? Нәрсә соң ихсан? Ихсан нәрсә ул? Пәйгамбәрләр җавап дигән нәрсә, син намаз укыганда шулай намаз укыйсың, как будто син Аллаһ Таалә күрәсең. Әмма дәрәк син Аллаһ Таалә күрмәсәң дә, Аллаһ Таалә сине күрә. Шулыстык сәгат ишетү хөрмәте җәмәга. Без Аллаһ Таалә хәзерге заманда күрмәсәк тә намаз укыган вакытта Аллаһ Таалә һәр беребезне күрә, күңелләребездә булган әйберләрне, тыштагыбыз алган әйберләребезне башта күрә. Шуңа күрә менә бу әйбер хөрмәте җәмәга тәртип. Мәшкә киләбез икән Аллаһ Таалә тарафына. Иң һәм без уларга тиешбез. Менә иң матур кием нинди кием бар икән? Бу бит президент каршына түгел, Раббыбыз каршына баса торган урын. Басабыз, безнең иң матур киемебез булырга тиеш. Иң гүзәл, иң күркәм. Шулай бит, һәм дә иң хөрмәтле җәмәгать, әйтәсем килә иде, менә гаурат турысында. Гаурат нәрсә ул? Ул кайсы урынны башка кешеләр күрсәтергә ярамый. Кендектән алып, тезгә астына кайтып, ул илләр өчен, ил кешеләр өчен инде. Хатын кызларның гауратлары күбрәк, алар битләрен күрсәтергә булдыралар, беләсеккә кадәр кулларын һәм аякларын тубыкларына кадәр. Менә бу гаурат хатын кызларына күбрәк. Әмма ләкин мәсәлән, бу нәрсәне аңлата. Ягъни, мәсәлән, сезнең бер инде киемегездә юк, намаз укырга кирәк. Кием юк, мәсәлән, бычрамда анда нәҗис, әмма ләкин сезнең бер полотенце бар. Пак ару чиста. Сез инде чыланасыз да, шуның белән бәйлисез, и намазыгызны кыласыз. Шуны аңлата, ягъни бу минимальный, самый минимум илләр өчен инде. Кендектән алып, тез астына кадәр. Хатын-кызларның зурлары белгән эшчә. Шулай итеп, без мәсҗидкә мәсәлән, әгәр дә әйтсәк, хәзрәт әйткән иде, гаурат урыннары, ягъни хәзер бер дигә шорты киярбыз, бер шорты килдек, килдек мәсҗидкәме? Юк, хөрмәтле җәмәгать, бу инде безнең минимальный, минимальный. Пәйгамбәрләр заманында шундый сахабалар булганнар, аларның киемнәре булмаган, шундый фатир, мескен булган бар. Әмма дә ләкин хәзерге заманда безгә алай киеп йөргән оят, бизнесебезнең киемнәребез әлхамдулиллаһ шөкер бар. Ике шәһәр, өч шәһәр киемнәре бар. Пәйгамбәрләр булмаган. Пәйгамбәрләр булган бер чапан идек ядырган, бер чапан булган тышка киятырган, урамга мәчеткә бара торган чапан булган. Ике чапан булмаган. Аллаһ карарыз. Хәтта инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бу дөньяга китүенә бер күп вакыт калганча, аларга чапан бүләк иткәннәр. Шундый ак чапан белән карасына булган шәһәрдә карамыйлар белән әйберләр булган, һәм дә инде шул заман бер сахаба сәкәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Я Расулуллаһ, миңа бу чапанны бүләк ит әле" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бирә. Ике чапанынан берсен бүләк итә. Вакыры бу Пәйгамбәр үзенең юмартлыгы. Без дә юмарт булырга тиешбез үзебезгә карата. Итисәгез бер хадис шәрифендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахабасына әйтә: "Ягъни малың бармы, малың бар. Матур киеп йөр. Күрсәт Аллаһ Таалә нигъмәтләрен. Күрсәтергә кирәк. Кандай итеп менә мәчеткә килгәндә дә без Пәйгамбәрнең сөннәтенә карарга тиешбез. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм киенгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм киенгән ул җәмгыятьтә ничек киенгәннәр? Чалмалар белән, чапаннар белән, әйбәт. Ул җәмгыятьтә мусульманы да, мусульманы булмаган чалма киеп йөргән. Чалма белдегәннәр алар. Аларга ул хас. Ә хәзер бит инде хәзрәтләр, имамнар шулма киәләр, пәйгамбәрләрнең сөннәте ди. Әмма дә ул заман аерма юк, басла киген. Мәшһәр йөрәм, мәшһәр йөрәм, мен намаз укырма, укымайма, чалмасын киген. Һәм дә инде без мәчетләргә килгәндә дә нинди кием киергә тиешбез? Инде ошбу җирлеккә хас булган киемнәрне. Әйе, әгәр дә без кимнең матур киеме ул костюм, чалбарлар булса, без шуны киергә тиешбез. Әгәр дә инде, мәсәлән, башка төрле киенеп булсын, мәсәлән, гарәпләр янында озын күлмәкләр, шуны киябез, алар шуны киялар. Ягъни, әгәр дә мәсәлән, озын күлмәк булса, инде да кибет, озын күлмәкләр киялар. Ул да аларның якларына хас булган әйбер. Ә безнең якларда без инде башка халыклар белән милләтләр торганда без күлмәкләр киялар. Һәм дә инде без дә күлмәкләр киергә тиешбез. Айларда түгел. Әгәр дә мәсәлән, айларсак, безгә инде башка төрле шартлар башлыйлар. Шулай ук, мәсәлән, хатын-кызларыбызда кануниятыр әйтелгән факторлар тикшерә гаурәтләрен. Әмма дә ләкин, әгәр дә без аларны, мәсәлән, кап-кара киендерсәк, менә минем чапаным кебек.
ул иданнар соң ул хатын-кызларга чалыш карый башлыйлар. Дәвәт нигесен бу безнең атлары халыкка хас түгел. Шул сәбәптән хөрмәтле җәмәгать, без үзебезнең халыкка хас булган әйберләрне гөрәп ваты күтәргә һәм дәйнебезгә башып йөрәтергә. Динебезгә башып йөрәтергә. Шулай итеп бу киемнең төсләре дигәндә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи сәлләм яраткан ак төсләрне, агарак булган әйберләрне яраткан. Һәм дә үзедә кайбергә әмер иткән ак төсле киемнәрне кигез, һәм дә агаракларны ак төсле материал белән мәйитләрегездә чырмагыз, кафинләрегез дип әйткән. Менә бездә бу Пәйгамбәр сөннәте ак кием кию, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи сәлләм сөннәте. Ак төбәтәй булсын, ак шан булсын, ак күлмәгең булсын, бу сөннәт. Әйбәт, бер кайда пасыр якта бер мәчеттә шундый тавыш чыккан иде, ак күлмәксез булмаган шәкерт диләр. Бу кеше дә аңлап була. Бу кеше аңлап була. Хәзер мәсәлән, әгәр дә акта намаз укыйм икән, шулай бит. Мин барыгызны да аркаларым күрәм. Билләрегезне, билләрегез күренә. Футбол партиябыз, футбол комитетендә тартылар. Сәҗдә киткәндә безнең билебез күренә. Әгәр дә билебез күренде икән, намазыбыз бозыла. Шулай бит. Менә шулай. Менә бил күренде, намаз бозылды. Ул ачыла бит. Ачыла, шәһәр хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә ул безнең киемебез гауратыбызны яба алмый икән, каплый алмый икән, бу заман безнең намаз намазыбызга китми. Шуңа күрә без киенгәндә дә футбол икән озынрак булсын, күлмәк булсын, булса озынрак икән, әгәр дә ашылды икән, узаграк торды, намазыбыз бозылды. Шуңа күрә без бу әйберне башка аңларга аңлашырга тиешбез. Һәм дә бу кешегә аңлап була. Ни сәбәптән ул бу әйберне карар кылган. Шулай итеп башка әйберләр, мәсәлән, күп тавыш бара бу маскалар турында инде. И киясебез кем юл маскаларына нәрсә кирәк соң ул пәйгамбәребез кимәгән бит дип. Әгәр дә хөрмәтле җәмәгать, мин Мәккәдә яшәсәм, яки Мәдинәдә яшәсәм, мин дә кимәс идем. Анда эссе, эссе һава, анда табиблар юк. Пәйгамбәребез мәшһүр табиблар да булмаган. Мин дә расулллаһ булган, нәрсәдә җәйгәннәр, әмма ләкин бездәге кебек табиблар булмаган. Һәм дә инде дә без ул аяк киемне наскисыз йөрсәк, Өзің бірінші қайырларымыз бітә. Екіншіден, міне, түрлі кішілер, түрлі аяқлары, түрлі жерлер болсын. Біз бұл бір намаларға тиешпіз. Тәртіп бар екен, ол тәртіп көрттерге. Ауыр түгіл. Һәм дә енді, хөрмәтле жамағат, қыш күніне. Әйбет, қайырларымыз, бір достым бар, қардашым бар. Ол енді, сәфәрге шыққан едік. Аның шұңды принцип. Міне, мен пәйгамбәрімнің сүннәтін өтейін. Гел, насқызыз намаз оқын. Сәфәргә чыктык, намаз укый башладык. Кыш көнне тәһарәт алды башта салкын су белән наскисез басып намаз укыды. Анарысын бер ай ятты да инвалид калды. Менә хөрмәтле җәмәгать, без карарга тиешбез, нинди заманда, нинди урында яшибез. Әгәр дә безгә ташлый икән, безнең безгә зыян сала икән, без бу әйберне калдырып торабыз. Һәм дә әйтә тәртипне үтибез. Шулай хөрмәтле җәмәгать, менә кием тәртибе ул бик мөһим ислам динендә кием тәртибе ни сәбәпле? Менә инде һәр бер кеше үз эшен яхшы эшләргә тиеш. Һәр даим шуны әйтәбез бит инде. Син имам икән, имамлык эшеңне яхшы эшлисең. Электрик икән, син электрик эшеңне яхшы эшлисең. Әйе, һәм дә инде башка милләт кешеләре әйтергә тиешләр. Карагыз әле, бу мусульманнар нинди әдәпле, нинди ахиратлы, эшләрен дә яхшы эшлиләр, акчаларын вакытында кайтаралар дип, безнең инде шундый булырга тиеш. Авторитет дигән дигәндәй ки, ягъни мусульманнарга гыйбәт урында күрсәтергә тиешләр. Гыйбәт дигән, мәсәлән, әгәр дә күп вакытта әйтсәләр, мәсәлән, бу кешеләр анда эшләмиләр, начар эшлиләр, әйбәт бу мусульманнарга калыш булырга тиеш дигән. Мусульман эшли икән иң яхшы, һәм дә бу безнең өчен тәгъбат. Һәм дә киемебездә матур киенеп килибез икән. Әгәр дә киемебез күрнәкле, матур икән ул заман инде безнең караган кешеләребездә башка милләт кешеләре әйтәләр, карагыз мусульманнар нинди матур киенәләр, нинди матур сакаллары, нинди матур түбәтәйләре, нинди матур күлмәкләре. Әйбәт, әгәр дә инде без бүленеп башка киемнәр, башка төрле фасоннар, башка әгәр дә инде туры китермичә килибез икән, әйбәт, Бафу деген нашар деген шпаналар кебек деп айтабыз. Онда ул заман бізге керісінше өрнек түгел, керісінше өрнек алар болады.
Örnek geçtiler, mena Müslümanlar naşar ki inelerdir. Mena Müslümanlar naşar yerlerdir. Edeb bela akıl tarihim diyor. Şu ayetlerin biz yine hürmetli cemaat, bizi bizden kiyimimiz bilen, bizi bizden tutuşumuz bilen, başka halıklarda da indiyiz. Hem de elinde mena hatun kızın da devleti nerse de, eğer de o kiyingen iken hicabda, evet, tutuşamadır, neşe kılmayı var, neşe kıynaktırı var, başka kişiler küredir. Başka kişiler küre karıyorlar. Hem de eğer de kişiler eğitiler iken, buna dediğim matur deyip, o devlet. Eğer de senin özünün kiyinin bile kürsetsen, kimdir istediğin sinya para dinge geçse, neyin zor, sevap ol sizden geçer. Şuna bir hürmet edeceğim ama. Şu ayetlerin biz indi, şuna bir eski teşrikatı geçmez. İkamallerimizin doğru getirirge, kiyimimizin doğru getirirge, hem de hürmet edeceğim ama. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eyvet ilgigende, giyen uzun kulları uzun olan, yani uzun külmekler, uzun çapanda da yani o cilkileri kürsetmeyen. Hem de biz de bu peygamberimizin sünneti mütterbiyatı geçmiş, hem de namaz okuganda peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tövbe teyken, ikinci almasın giyen, yani başında eğilir mi olan? Çünkü hürmet-i cemaat, siz de meşte külgende hazırlanıp gülüyoruz. Gülmekiniz, onun matlarınız, katlarınızla, mutluluklarınızla, gülmek bir meşte var mı demeyiz? Çalmanızı çıkarınız. Şuayet, Allah bilir siz gidip, matur bitirip kuşatıyoruz, tümetilerinizle Allah'a matur tümetiler. Hem de hatta kayı vakit gidelerde, yine arttan okusun, arttan futbol kadı yazılan, İngiliz dilinde mi, Arap dilinde mi, nesnefse yazılan şuayet. Hatta şimdi kayı vakit okum olasın, peki şeytan sözleri. Yani biz bir Alman'da kıyım olanda, biz Arap olarak değişiyoruz, nesnefse anda yazılan ikenliğe. Anda kayı vakitte kışkırtla emirler, bu da informasyon. Biz anlamıyoruz, kübümüz anlamıyor, ihtimal vermiyoruz. Ama öyle ki, üzerimizin kübümüzü de girip, cahiliye çıkarırız. Şimdi Allah'a rahmeti olsun, Allah telefonu ölesin, kimçilik hatlarımızda lafı ölesin. Ve akıllı kavle hâdâ ve estağfurullah ve fâra libreikum ve lisâ'i ile cemaat-i muslimin hâzîn ecma'in innehu huvel gafur rahîm el cevâdül kerîm ve s-semî'un ve'am.